Қараңғы урамнарны яктыртырга, су кертергә, юл салырга, балалар бакчага йөрмәгән көннәр өчен түләүне бетерергә. Бүген Кукмара хатын-кызлары үзләрен борчыган мәсьәләләрне күтәрде. Аларның күпчелеге башка районнардагы сораулар белән аваздаш. Бүген Кукмарага Дәүләт Советының мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берлеге депутатлары килде. Алар атаклы тегү цехы, савыт-саба заводы, киез итек басу фабрикасы хезмәткәрләре белән күзгә-күз аралашты. Сүз барышын Фәйрүзә Мәҗитова күзәтте. Алар елына 2 миллиард 300 миллион сумлык продукция җитештерә. Әйтик, монда эшләнгән таба, кастрюль, казаннарның 75% Россиядә сатыла, калганы чит илгә чыгарыла. Монда уртача хезмәт хакы 42 мең сум, тәүлек буе ялсыз эшлиләр. Шидәгел бар. Зарплата буенча да бер сорауда булганы юк. Алар янына бүген мәрхәмәт төркеме хатын-кыз депутатлары килде. Халыкны иң күп борчыган мәсьәләләргә бүгенге көн җавабы ил күләм проектлар белән таныштырдылар. Только на экологию. Бары экологиягә генә безнең республикада 3 елга 5 миллиардтан артык акча бүленәчәк. 1 миллиардтан артыгы бүленгән инде. Әйләнә-тирәне матурайтуга тотылачак. Монысы киез итек басу фабрикасы. Очрашуга хатын-кызлар активы җыелган. Алар гаилә хәлләре, балалар сәламәтлеген кайгырта. Лето было очень холодным. Быел җәй салкын булды, бакча да жылытылмады. Мондый җәйләр өчен аерым жылыту системасын булдыруны сорыйбыз. Самый расходный садик, это мы на следующий год его на газификацию включили в план. Чираттагы сорау балалар бакчага йөрмәгән көннәрдә түләмәү. Платят за то, что ребенок туда не ходил. Ну, за питание у них вычитают, конечно, это, но в основном за что платят? По многодетным семьям уже принято решение. Әлеге мәсьәлә күп балалылар өчен хәл ителде. Киләсе елның 1 гыйнварыннан бала авыру сәбәпле бакчага йөрмәсә, бу көннәр өчен түләргә кирәкми булып чыга. Кукмараның кием салым тегү цехы Татарстанлыларның олысын кешесен үз киеме белән тәэмин итә. Мондагы апалар караңгы юл кичүләрен яктырту, урамнарга яктырткычлар куюны сорап хат язган булган. Хәл ителәсе мәсьәләләре тагын бар әле. Балалар өчен яслилар кирәктеләр. Кукмарада демография начар түгел. Инде яңа мәктәп төзү турында сүз бара. Монда очрашулар алар әлбәттә бик тә кирәк. Әле аларны ешрак та уздырырга кирәк. Районда республика программалары актив эшли. Халык үзләрен алар аша шишу җиңеләйде ди район башлыгы. Күбрәк инде безнең юл сораулары, менә су мәсьәләсе, газ мәсьәләсе, социаль объектларны төзекләндерү, аның бит барысында хәл итеп була, чөнки республикада программалар эшли. Кукмара районыннан Фәйрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр.